хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда мин Эльвира Камалетдинова. Ознакай шәһәрендә башкарма комитет җитәкчесе билгеләнде. Шәршәмбе көнне район советының утырышлар залында Ознакай шәһәре советы утырышы узды. Аны район башлыгы Марсель Шайдуллин алып барды. Утырыш эшендә шәһәр депутатлары җитәкчеләр катнашты. Көн кадагында шәһәр башкарма комитеты җитәкчесен сайлау иде. Марсель Шайдуллин депутатларга шәһәр советы карары нигезендә шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынына конкурс үткәрелү хакында да хәбәр итте. Конкурс комиссиясенә 2 гариза керде. Кандидатлар биргән документларны карап, аларның һөнәри, шәхси сыйфатларын бәяләп, конкурс комиссиясе шәһәр советы каравына Эльвир Габдрахманов һәм Фәнис Ахунҗанов кандидатураларын куйды. Оннан сүз шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынына кандидатларга бирелде. Эльвир Габдрахманов шәһәр халкының тормыш дәрәҗәсен үстерү, моңа белем һәм тәҗрибә генә түгел, халыкны яратып, аңлашып эшләү кирәклеген билгеләде. Башкарылган эшләрдә генә туктап калмыйча, алга табада шәһәрдә яшәүчеләрнең булган проблемаларын өйрәнү һәм хәл итү буенча эш алып барылачагын да ассызыклады. Шәһәр советы депутатлары шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе итеп Эльвир Әнвәр Габдрахмановны билгеләү турында тәкъдимне бер тавыштан хуплады. Район башлыгы Марсель Шайдуллин аңа алдагы эшендә уңышлар теләде. Бу вазифа коммуналь хуҗалык, табигатьне һәм тирә-юньне саклау, төзекләндерү эшләрен тирәнтен белүне таләп итә. Сез бу өлкәдә сынатмассыз, диде ул Эльвир Габдрахмановка. Эльвир Әнвәр Габдрахманов 1986 елда туган, белеме югары. Моңа кадәр Мәсгуд авылы җирлеге башлыгы булып эшләде. Гаиләле, 2 бала үстерәләр. Район халкын сорау гөзерләр белән даими рәвештә Дәүләт Думасы, Дәүләт Советы депутатлары кабул итә. Алдагы сюжетыбызда депутат кабул итүләре хакында тулырак. Шушы көннәрдә Ознакайлыларны Дәүләт Думасы депутаты Рауил Хыснуллин кабул итте. Бердәм Россия партиясенең Ознакай җирле бүлекчәсендә үткән кабул итүгә килүчеләрнең сорау мөрәҗәгатьләре һәр вакыттагыча төрле иде. Гызыр сораулар арасында район тормышына кагылышлылары да, шәхси сораулар да бар иде. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарның балаларына ярдәм чаралары каралырмы? Аларга дәүләт тарафыннан компенсация булачакмы дип мөрәҗәгать итте Илдус Абый Сабуров. Әлбәттә, мондый сорау күпләрне борчый. Сугышчы балалары, нәкъ менә әтиләре сугышта вафат булганнарга ярдәм булуына күпләр өметләнә. Шәхси йортлары булган пенсионерларның юл акчасы киселү, ТАССРның 100 еллыгы медален алу, авыл хуҗалыгы өлкәсендә озак еллар эшләп, лаеклы ялга чыкканнарның пенсияләре арту-артмау мәсьәләләре һәм башка мөрәҗәгатьләр дә яңгырады кабул итү дәвамында. Актүбә бистәсендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев халыкны кабул итте. Аның янында 10дән артык кеше булды. Мөрәҗәгать итүчеләрнең күбесе авыру балаларга дәвалану, тернәкләнүдә ярдәм сорау, яшь спортчыларга ярышларда катнашу өчен формалар алуда да ярдәмгә өметләнеп килүчеләр бар иде. Христиан динен тотучылар чиркәүгә ремонт ясауда ярдәм сорады. Гызырларның барысы да игътибар белән тыңланып, уңай җаваплар бирелде. Рөстәм Мөхәммәдиев бистәдәге картлар һәм инвалидлар йортында да булды. Андагы ремонт, төзекләндерү эшләре белән дә танышты. Икенче мәктәптә биологик лабораторияне дә карады. Аны район башлыгы Марсель Шайдуллин озата йөрде. Булган проблемалар хакында алар үзара киңәшләшеп тә алдылар. Бердәм Россия партиясенең Ознакай җирле бүлекчәсендә шулай ук Татарстан Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев та Ознакайларны кабул итте. Үзләренең шәхси проблемаларын хәл итүдә ярдәм һәм киңәш сорап килүче Ознакайларның сорау үтенечләрен депутат игътибарсыз калдырмады. Тиешле органнарга хәл итәргә юнәлдереләчәген белдерде. Кайберләрен үз контроленә алды. Язгы культураларны чәчүгә район буенча 10,800 тонна орлык салынган. 17,000 гектардан артык мәйданда күп еллык үләннәрне, 22,000 гектардан артык мәйданда көзге культураларны тырмаларга һәм тукландырырга кирәк. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин җитәкчелегендәге комиссия хуҗалыкларда техниканың чәчүлек материалларының әзерлеге белән танышты. Әлеге хакта тулырак сез киләсе атнага Ознакай телевидениесеннән карый алырсыз. Дәвам итәбез. Россиядә шул исәптән Татарстанда армия хезмәтен үтү өчен егетләргә язгы чакырылыш башланды. Бу уңайдан кичә хәрби комиссариатта комиссия эшләде.
Комиссия үшін оның рәйесі район башқарма комитеті жетекшісі Ойдар Шамсеттинов жетекли һәм ул язгы чакырылыш буенча безгә тулы мәгълүмат берде. Елда инде 1 апрель көнне үзебезнең Россия президентының указы нигезендә инде Россия буенча чакырылыш кампаниясы башлана. Без русча әйткәндә призыв дибез инде. Ул безнең районда да менә бүген башланды. Бүгін инде менә безнең комиссия утырышы, беренче утырышы, комиссия утырышы бу, призывның комиссияның утырышы. Ул призывка хәтлек, комиссия хәтлек, инде безнең призывниклар кайбер процедураларны үтәләр. Булар инде башта комиссариатка чакырылып, үзләренең семья турында инде информация алып киләләр, анасын үзенең уку йортларыннан информация алып киләләр, кайсы уку йортларын тамамлаганнар. Анасын инде медицинский комиссия үтәләр. И шуларның әзер булгач, документлар без аларны комиссияга, призыв комиссиясына чакырабыз. Бүген инде комиссияда менә мин үзем инде комиссияның рәисе булып торам. Минем урынбасар булып торам военный комиссар Раиф Анасович һәм бу призывта безнең мәгариф өлкәсеннән специалистлар, представительләр правоохранительный органнардан, общественный организациялардан, шушы комиссиядан без карыйбыз, егетнең уже менә врач безгә инде әйтә инде менә нинди аның сәламәтлеге турында информация бирә. Анасын без карыйбыз, нинди уку йортларынан бетергәненә карап, төрле рекомендациялар бирәбез. Җибәрәбез аларны. Если инде медицинский образование булса, белеме булса, инде аларны күбрәк медицина частьларга, если инде ул егетләрнең С категориясы булса, аларны без инде тәкъдим итәбез. Шушы армиягә барып, водитель булып урнашырга мөмкинлекләре бар. Һәм шушы нинди уку йортларын бетерүгә карамастан, шундый специалист буенча җибәрергә тырышабыз. Ознакай шәһәре һәм районы буенча хәрби комиссариат бүлеге начальнигы Рәдиф Камалиев әйтүенчә, язгы чакырылышка әзерлек яхшы бара. Районыбызның 60-ка якын егете хәрби патриотик бурычларын үтәргә әзерләнә. Билләренә солдат кайышы буып, армия сафларын үткәндә безнең район егетләре сынатмаслар. Иң мөһиме сәламәтлек һәм туган якларына исән-имин әйләнеп кайту дип белдерделәр комиссия әгъзалары. Маяк редакциясендә чираттагы түгәрәк стөл сөйләшүе үтте. Бу юлы ул районыбызның зооволонтерлары белән бергәлектә оештырылды. Аны районның яшьләр эшләре идарәсе җитәкчесе Флорис Гарипов алып барды. Бу турыда тулырак алдагы сюжетта. Сөйләшүдә мөлкәт һәм җир мөнәсәбәтләре палатасы рәисе Илдар Хайдаров, мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары Зөлфия Зарипова, яшьләр үзәге директор урынбасары Светлана Шарипова, методист Илзира Галимова, ветеринария берләшмәсе начальник урынбасары Валентина Саттарова, зооволонтерлар да катнашты. Ознакайда зооволонтерларның Лапки-Царапки инициатива төркеме бар. Алар инде берничә ел бик актив рәвештә хуҗасыз эт-псиләр проблемаларын хәл итү белән мәшгуль. Волонтерлар ярдәме белән бүгенге көндә хуҗасыз булган 36 песи стерильләштерелә, 71-ен яңа хуҗалар табып урнаштыралар. Ашамлыклар сатып алып приютка да баралар. Бәйдәге этләрне йөрергә дә алып чыгалар. Аның өстенә борынчыклар һәм муенчыклар да сатып алалар. Шифа һәм Агат сәүдә үзәкләрендә Миска Добра акциясе дә оештырып торалар. Битараф булмаган шәһәрдәшләребез анда эт-псиләр өчен махсус ризыклар да сатып алып калдыралар. Бу үзенә күрә зур ярдәм. Бу эштә өлкән яшьтәге апа-абыйлар да катнаша. Тагын бер мөһим сорау подваллардагы кечкенә тәрәзәчекләрне томаламасыннар иде, диләр волонтерлар. Аларның тагын бер максаты яшь-үсмерләрне, кешеләрне рәхимле, гуманлы итеп күрү, шул юнәлештә тәрбияләү һәм җан ияләренә кул салмаска өндәү. Мондый явыз гамәлләр кылынса, закон нигезендә җавапка тарту да каралганлыгын онытмаска кирәк. Республика бильярд спорты Ознакайда. Үткән елларда Ознакайда республика бильярд спорты ярышлары үтте. Алдагы материал шушы ярыш хакында. 90-нчы еллар ахырында бильярд спорты белән кызыксыну артып, республикада спортның бу төре буенча федерация да төзелде. Шул еллардан бирле даими рәвештә бильярд уены ярышлары үткәрелеп, республикада шактый гына спорт осталары да үсеп чыкты һәм Россиядә танылу алды. Ярышны район башлыгы Марсель Шайдуллин ачып, бильярд осталарына уңышлар теләде. Бәйгедә 47 бильярд остасы катнашты. Казан, Ярчаллы, Әлмәт, Түбәнкама, Баулы, Лениногорск шәһәрләреннән килгән спортчылар арасында 2 халыкара класслы спорт мастеры, 4 Россиянең спорт мастеры катнашты. 2 көн дәвамында барган ярышларда 3нче урынны Түбәнкамадан Тимур Исмаилов һәм Максим Кочкин, 2нче урынны Казаннан Юрий Шишонин, 1нче урынны Казаннан халыкара класслы спорт мастеры Эйнар Жамалиев яулады. Алар апрель аенда Россия чемпионатында Татарстан данын яклаячаклар.
Ознакайда һәр даим күп төрле күргәзмә, ярминкәләр эшли. Монысы аеруча үзенчәлекле. Ул Һиндстан дөньясы дип атала. Алда күрсәтеләчәк сюжетыбыз реклама хокукында. Шәһәребезнең Находка моңа кадәр Эссон сәүдә үзәге бинасында Көнчыгыш базарының 7 төсләрен, экзотик хуш исләрен үзенә туплаган Һиндстан дөньясы күргәзмәсе эшли башлады. Инде берничә буын сәүдәгәрлек белән шөгыльләнгән нәселнең сәүдә хезмәткәре Акшай Бенерджи әйтүенчә, бу күргәзмә ярминкә Россиядә инде шактый вакыттан бирле эшли. Бу юлы да алар Һиндстанның күп төрле товары белән килгәннәр. Азнакайларга биредә алар урын җир япмалары, бизәнү әйберләре, кулдан ясалган эшләнмәләр, әче-төче аш тәмләткечләре, баллы татлы ризыклар, табигый косметика, кайчандыр данлыклы булган фил сурәте төшерелгән тәмле чәйләр, кәһвә, майлар, гигиена кирәк-яраклары, ефәк һәм башка төр тукымалар, күн әйберләре тәкъдим итәләр. Һиндстан дөньясы Мир Инди ярминкәсе 2 апрельдән 11 апрельгә кадәр сәгать 10-нан кичке 8-гә кадәр эшли. Көнчыгышның серле дөньясы сезне Һиндстан мөхитенә чакыра. Иң зур ярминкәләрнең берсе булган Һиндстан дөньясына рәхим итегез. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән материалларыбыз тәмам. Алда безне яллар көтә, ялларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен дип саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد Барша галәмнәрне юктан бар кылып, барша галәмнәрдә булган мәхлукатларны үзенең изге тәрбиясенә алган, безләргә шушы җомга көннәрен насыйп бәйләгән, үзенең киң рәхмәте белән, ризык ва нигъмәтләр белән безләрне сыйлаган, бик һәм кудрәтле булган Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә күңелләребезнең иң түреннән чыккан хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз, иксез-чиксез рәхмәт шөкерләребез булса иде. Инде шулай ук шушы ислам динен җибәреп безләргә шушы ислам динендә үрнәк булган хөрмәтле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңелләребезнең иң түреннән чыккан салават шәрифләребез, сәламнәребез дә булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху мөхтәрәм җәмәгать. Инде әлхәмдүлиллаһ менә Аллаһның рәхмәте белән бүген инде тагы бер җомга көннәренә килеп ирештек. Әлхәмдүлиллаһ инде җомга көннәребез мубарак булсын. Ил көннәребез тыныч иминлектә булсын. Һәр барчаларның йортларында куаныч ва шатлык булсын. Инде дөньяга килеп, бу дөньяда сәламәтлеген югалткан кешеләргә Аллаһ Таала сихәтлек, сәламәтлек бирсен. Инде дөнья шатлыгына ирешкән кешеләргә Аллаһ Таала шөкр итү сәламәт калбе бирсен. Баршаларыбызга да бу дөньяның бәхет сәгадәтенә ва ахиратның да бәхет сәгадәтләренә ирешеп яшәү насыйп булса иде. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, мөхтәрәм кардәшләребез, инде әкрен-әкрен генә Рамазан айларына да килеп ирештек. Инде 11 көн калды хөрмәтле ва изге булган Рамазан айларына җитәргә. Инде Аллаһ Таала һәр барчаларыбызга да, шәһәребезнең һәр бер кешесенә дә һәм дә инде районыбызда булган һәр бер кешеләргә дә шушы Рамазан айларына кирип, Аллаһ Тааланың ризалыгын алырдай галәмәлләр кылып, Аллаһ Тааланың мәрхәмәтенә ирешү насыйп булсын шушы уразалар белән. Инде мөхтәрәм кардәшләребез, бүгенге вәгазебездә иншааллаһ, әгәр дә инде Аллаһ Таала насыйп итсә безгә шушы Рамазан айларының шартлары турында сезгә бераз мәгълүмат биреп китәрбез. Инде әлхәмдүлиллаһ Аллаһ Таала үзенең киң рәхмәте белән кеше турында "Ва лaqad халaqнал инсана фи ахсани тaqвим" дигән. Аллаһ Таала әйткән, кешене дигән мин дөньяга иң гүзәл бер мәкам белән, иң гүзәл бер тaqвим белән яраттым. Һәм инде менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы кешене җәннәт әһелләреннән кылмак өчен Коръән китабы биреп, башка китаплар биреп, туры юлга күндерүне үз өстенә алган. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тааланың рәхмәте белән Коръән дә менә шушы мөбарәк булган Рамазан аенда ингән. Инде мөхтәрәм кардәшләребез, Аллаһ Таала үзенең рәхмәте белән "Иннад-дина индаллаһи ислам" дип кешегә хәбәр биргән. Ягъни мәсәлән, минем каршымда иң мөкаммәл булган дин ислам динедер. Шушы дингә таяныгыз, шушы диндә булыгыз һәм шушы диндә Аллаһ кушканнарны үтәп, Аллаһның ризалыгын алыгыз дигән. Һәм инде Коръән-и Кәрим шәрифтә "Бисмиллаһир-рахманир-рахим" "Я айюхаллазина аману тaqуллаһ
وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ дигән. Ягъни мәсәлән, эй кешеләр, эй иман әһелләре, Аллаһы Тәгаләгә итагать итегез, үзегезнең изге гамәлләрегезне һәр даим, һәр көн, һәр вакыт, һәр сәгать арттырып торыгыз. Һәм итагатыгызда нык булыгыз, ихлас күңелләрегезне саклагыз дигән. Инде менә барыбыз белгәнчә инде Аллаһ Тәгалә безләргә шушы дөньядан яхшы чыгу өчен, изгелекле булу өчен, Аллаһы Тәгаләнең кулы, изге бер кулы булып, шушы дөньяны тамамлау өчен ислам динендә булган шартларны да куйган. Шуның иң кыйммәтлесе, кеше өчен иң дә кирәклесе булганы шәһадәттер. Ягъни мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә ислам дине нәрсәгә нигезләнгән дигәч, бунял исламу аля хамсин дигән. Ягъни мәсәлән, ислам 5 баганадан тора. Шуның иң кыйммәтлесе һәм иң беренчесе, гамәлләрнең бөтенесе дә кабул булуга сәбәп булучысы ихлас күңелдән Аллаһы Тәгаләне кабул итү һәм инде Расулыбыз Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә иярү, аның үрнәгендә яшәү. Дер дип безгә инде менә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһи ва сәлләм әйткән. Һәм дә инде икенчесе, исламның терәге булган җәннәтнең ачкычы шунда яшерелгән намаздыр. Һәр кеше өчен Аллаһ Тәгалә билгеле бер вакытларда үзенең белән очрашу өчен, кешеләрнең гозерләрен тыңлау өчен 5 вакыт намаз билгеләгән. Һәм инде шушы намазны мифтахул җәннәти салих дип, аның дәрәҗәсен шул хәтле күтәреп куйган ки, хәтта җәннәтнең ачкычы да шушы намаз эчендәдер дигән. Анда икенчесе инде итәй закат, ягъни кешеләрнең мал туарларын, булган байлыкларын паклый торган, чистарта торган гамәл, ул да булса закат, соңыннан тагы берсе Рамазан айында бер ай дәврендә ураза тоту. Инде бүген дә менә шушы мәсьәләдә без инде аңлашып китәрбез. Кайбер кешеләр инде ни өчен кешеләр шушы бер ай дәврендә ач тораларсың, ач торуның ни мәгънәсе бар дип әйтергә дә мөмкиннәр. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә бит инде, әйтеп үткәнчә, Хашр сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я юхаллазина аману тaqullah". Эй иман әһелләре ди, сез ди Аллаһ Тәгаләгә ихлас күңелдән ышаныгыз һәм дә аның кушканнарын үтәгез. Димәк, инде менә Коръән ул безнең өчен әмерләр китабы, һәм инде ялгышлыклардан саклый торган китап. Без инде аны алда аңлатып китәрбез. Менә шуңа күрә дә инде менә монда әгәр дә иман әһелләренә нинди хөкем китерелгән булса, бөтен иман әһелләре дә шушы хөкемгә нигезләнеп үзләренең тормышларын алып барырга тиештер. Инде менә Бакара сүрәсенең 183-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы Рамазан ае мәсьәләсендә ураза тоту турында безгә шундый әмер бирә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Я أيها آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй иман әһелләре ди, сезгә кушылган ураза кебек, сездән әүвәлге иман әһелләренә дә ураза буйрылган иде" ди. Ягъни мәсәлән, бездән алда килгән һәм инде менә үзләрен иман әһелләре дип хисаплаган һәрбер кеше, әлхәмдүлиллаһ, бездән алда да ураза тоткан икән. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы гамәлләрегез белән ди, сез Аллаһ Тәгаләгә каршында ярышыгыз. Ягъни мәсәлән, кайсыгыз яхшырак бу уразаны, кайсыгыз итәгатьлерәк итеп тота, кайсыгыз Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу өчен тырыша, менә шуның өчен дә сез ди уразалы булырга тырышыгыз ди. Һәм дә инде дәвам итеп Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әйямән мәгъдудат". Аллаһ Тәгалә әйтә, сез кайгырмагыз, ураза ул билгеле көннәрдә генә тотыла. Сезгә авырлык теләми бит Аллаһ ди. Һәм инде шул ук вакытта менә бу кешеләргә уразаның шартларын өйрәткән вакытында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Фәмән кана минкум маридан ау ала сафарин фаиддатун мин аямин ухр". Ягъни мәсәлән, Аллаһ Тәгалә кешеләрне тынычландыра. Ягъни мәсәлән, Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә, һәрбер иман әһленә ураза тотуны буйырганнан соң, кешеләр бит инде шик шөбһәдә калырга мөмкиннәр. Мәсәлән, ширле кешеләр бар, юлда сәфәрдә йөрүче кешеләр бар. Алар әйтергә мөмкин: "Менә мин шушы юлларда, кызу көннәрдә йөрим, авыр вакытлар туры килә. Хәзер мин әгәр дә анда ураза тотсам, хәлем бетсә, миңа нишләргә? Мин Аллаһ каршында шундый итәгатьсез яда булмаса гынаһлы бер кешегә әйләнәм микән?" дигән кешедә сорауга турырга мөмкин. Һәм инде ширле кеше әйтергә мөмкин: "Менә мин бүген көнне мәсәлән ширлим, я мәсәлән кешедә грип, я башка нәрсәләр, шундый ширләр булырга мөмкин. Мин ничек эшләргә тиеш бу Рамазан аенда? Чөнки кеше бит тән белән яратылган, нәфес белән яратылган, һәм шуның нәтиҗәсендә аңа ширдә бәргә мөмкин. Аллаһ Тәгалә бит кешеләрне һәр даим сыный. Ул бит инде безгә әйтми, мәсәлән, мин сезгә гел сәламәтлек белән генә сезне тәрбиялим дими, сынау сезнең өчен һәр вакыт ди. Менә шуның өчен дә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шундый мәрхәмәт кылып әйтә: "Фәмән кана маридан".
Әгәр дә бер кеше ширле булса бу айда, вә әу галә сәфәрин, яда булмаса ул юлда булса, сәфәрдә булса, нәрсәди фәиддәтун мин аямин ухр, алар соңыннан бу көннәрне ди тутырырлар. Ягъни мәсәлән сәфәрдән кайткан кеше калган көнне шушы ничә көн калдырган булса, яңадан уразасын тотып бетерер. Кемдә инде ширле булган булса, ширнән терелгәннән соң калган шушы шир көннәрендә калган көннәрен соңыннан тотып бетерер. Ва галаллазина ютиқуна фидиятун тагаму мискин дигәндә хөкеме бар. Ягъни мәсәлән Аллаһ Тәгалә әйтә, кем ди тота алмаса, ниндидер сәбәпләр белән тота алмаса, ул ди һич шиксез бер мискинне ризык белән ризык ашатып түләсен. Ягъни мәсәлән Аллаһ Тәгалә үзенең шундый әмерен бирә, ягъни ураза ул кеше өстендә торган зур бурыч, һәм инде хәтта кеше мәсәлән моны тота алмаса да, һич шиксез уланы яңадан бер кешене шушы Рамазан аенда ураза тутасы урынга үзе тота алмаса, бер кешене инде менә бу ашатып, ишертеп тотсын ди. Фәмән татаввага хайран фәһуа хайрулла. Ләкин ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, әгәр дә ди сез тагын да икенче тагы бер кешене дә сез әгәр дә ураза вакытында ашатып, ишертеп тотасыз икән, мәсәлән хәзерге вакытта әлхәмдүлилләһ хәтта ураза тотучыларыбыз да бит инде ифтарлар кылдыралар. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга тырышалар. Менә шундый изге гамәл кыласыз икән, ирекле рәвештә ди, бу сезнең өчен тагы да хәерлерәк. Бу сезнең өчен тагы да хәерлерәк. Ягъни бу айда сезнең һәрбер гамәлләрегез күпкә артачак. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ва антассуму хайрул лакум ин кунтум та'ламун. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез беләсезме ди? Әгәр дә сез ди, менә бу уразаны калдырмасагыз, әгәр дә нинди дә булса, сәбәпләр аркасында хәтта көчегез җитмәсә дә, сез калдырдыгыз икән, аннан соң шушы уразаны тергезәсез икән, бу сезнең өчен тагы да яхшырак. Мәсәлән, кеше әйтергә мөмкин, менә мин бүген эшлим, һәм инде бу эш нәтиҗәсендә мин ураза тота алмыйм, шуның өчен мин бер кешене генә ашатсам буламы дисә, Аллаһ Тәгалә әйтә аңа, синең өчен ди ураза тоту хәерлерәк. Син беләсеңме шуны? Ураза тоту күпкә хәерлерәк кеше ашату нәтиҗәсе аркасында. Монда хәбәр бирелә мискин кеше турында ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мискин кеше кем ул? Бүгенге көнне картлык яшенә ирешкән, картлык зәгыйфлегендә булган, я хронический ширләр белән бер туктаусыз дару куллана торган кешеләргә ди Аллаһ Тәгалә мин рөхсәт итәм. Әгәр дә син сәламәт булсаң, синең инде сәламәтлегең бар икән, димәк син ул хәерлерәк синең өчен ураза тоту кеше ашатуга караганда. Шуның өчен инде менә бу уразаңны ди син калдырма. Чөнки ул Аллаһ каршында зур дәрәҗәләргә ия. Чөнки син уразаны минем өчен тотасың ди Аллаһ. Хәзер инде мөхтәрәм җәмәгать уразаның кыйммәте турында. Аллаһ Тәгалә әйтә, нинди кыйммәткә ия микән бу Рамазан ае? Аллаһ Тәгалә ни өчен шушы Рамазан аенда безгә уразаны боерды микән? Шушы турыда карап үтәбез. Шушы Бәкара сүрәсенең 185 аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Шәһру Рамадан аллазии унзила фиһи ал-Кур'ан худан лин-наси ва байнатин минал-худа вал-фуркан." Менә карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, һәр баршаларыбызның иләребездә Коръән бар. Һәрбер татар халкы, һәрбер мусулман бу Коръәнгә карата игътибарлы ва хөрмәтледер. Һәм инде һәрбер әтиләребездән, әбиләребездән, бабайларыбыздан калган Коръәннәргә без шул хәтле хөрмәт белән карыйбыз. Монда да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, бу ай шуның белән кыйммәтле, бу айда ди сезгә хөрмәтле булган, сезнең өчен кадерле булган, кешеләргә үгет ва насихат белән ялгышлыклардан саклый торган Коръән инде. Коръән. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, һәм шул ук вакытта менә бу Коръән ди Nəsədi minəl hudə linnəs. Yəni kişilərini doğru yoldan alıb bara торган. Kişinin Allah Teala bit akıl bergen. Hem bu akıl kişini yalgıştırırğa da mümkün. Çünkü biz bu dünyada көргән халәтләргә карап акыл белән фикер йөртәбез. Күргән нәрсәләргә, ишеткән нәрсәләргә карап фикер йөртәбез. Һәм инде безгә үзебез күргәннәр дөресрәк сыман тоела бит. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Коръән ди сезнең акыллыгызны дөресләр өчен, сезнең гамәлләрегезне дөресләр өчен, сезнең гамәлләрегездә ялгышлыклар китмәс өчен, аны турылар өчен Коръән иңдерелде, кешеләрне дөрес юлдан алып бару өчен. Һәм нәрсәди минәл худа вал фуркан, ягъни мәсәлән ялгышлык, батиллык белән хакыйкать арасын айыручы. Ягъни менә бу безнең инде өчен иң кыйммәтле нәрсәләрнең берсе, чөнки кеше өчен яратылган ике нәрсә бар. Ул берсе аның Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән яратылган җәннәт, икенчесе җәһәннәм. Кешенең кайта торган урыннары ике генә. Һәм инде һәрбер кеше менә бу урыннардан гайры бер кая да кайта алмый. Өченчесе юк.
Аллаһ Тәала шушы урыннарны яраткан. Һәм Аллаһ Тәгалә инде менә кемнәргә ураза тоту мәҗбүр, кешеләр кемнәр бу мәсьәләләрдә булырга тиеш икәнен хәбәр итеп, шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәмән шаһида минкум аш-шахра фальясуму". Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, бу айга ирешкән һәр кем, ягъни мәсәлән Рамазан аена килеп ирешкән һәр кем уразалы булсын ди. Карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу хөкемне бик төгәл итеп һәм шул хәтле урынына җиткереп, җиренә җиткереп аңлатып бирә безгә. Һәр кем ди. Һәр кем. Улы да дими, яшь та дими, карт та дими, таза ва сәламәт та дими, һәр кем ди. Ягъни мәсәлән, бу айга ирешкән һәр кем. Кеше эштә булсын, кеше укуда булсын, кеше кайда гына булмасын, хезмәттә буламы ул, укытучымы ул, кем булуга карамастан, ул шушы айга ирешкән һәрбер кеше ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, Рамазан аен ураза белән үткәрсен. Чөнки бу ай минем өчен иң хөрмәтле һәм кыйммәтле айларның берсе ди. Шуның өчен дә инде менә мөхтәрәм җәмәгать, бу айда инде һәрбер кеше хәт ул эшлиме ул, кырда эшлиме ул, басуда эшлиме ул, кайда гына эшләүгә карамастан, әгәр дә ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ышана икән, аның рәхмәтенә ирешүне өмет итә икән, Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәттән өмет итә икән, анарсын үзенең дуа ва сәламнәренең кабул булуын, Аллаһ Тәгалә аңа мәрхәмәтле булсын, аның гаиләсенә, аның тормышына, аның балаларына, аның ата-анасына хөрмәтле булсын дип уйласа, менә бу айны ул итагать белән үткәрергә тиеш, һәм инде Аллаһ Тәгаләгә үзенең гамәле белән җавап та кайтарырга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Инде менә бу мәсьәләдә шуны да карап үтик. Мәсәлән, әгәр дә инде өйләребездә балаларыбыз бар икән, хәтта кеше балаларыбыз да бар икән, бу балаларны әгәр дә инде алар сәхәргә торабыз дисәләр, һәм дә инде без ураза тотабыз дисәләр, ул балаларны мәҗбүр итеп йоклатмаска, ул балалар әгәр дә торсалар сәхәрләргә, аларны үзләрегез белән утыртып, аларга ризык, ниғмәт биреп, аларны сыйлап, аркаларыннан сөеп, ул балаларны һәм инде менә улым, әлхәмдүлилләһ, кызым, син әлхәмдүлилләһ, хәзер уразалы булдың, синнән Аллаһ разый булсын, чөнки син шушы Аллаһның рәхмәте белән Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлам әйткән сәхәрдә бәрәкәт бар дигән сүзгә нигезләнеп сәхәр ашадың бит, улым, кызым, синнән Аллаһ разый булсын дип аларны ашату. Әгәр дә инде алар мәктәптә, башка җирләрдә ашыйсылары килеп ашыйлар икән, ишәселәре килеп ашыйлар икән, бу балаларны синең уразаң бозылды дип куркытмау. Аларга инде Аллаһ Тәгалә мәҗбүр итми моны, ләкин аларны шушы яшьләреннән шушы тәртипләргә иретү безнең һәрберебезнең өстебездә бурыч. Беләсез, мөхтәрәм җәмәгать, безнең бурыч аларны мәҗбүр итмәү, аларны каза кылуны мәҗбүр итмәү безнең өстебездә торган аңлатмадыр. Һәм шуның өчен дә инде һәрбер кеше үзенең гамәлләре белән шул хәтле йомшак, җиңеллек белән, матурлык белән ислам динен җиткерергә тиеш. Чөнки ислам ул үзе шундый матурлыктан сәламәтлек, сихәтлек, дуслык, татулык дине дип атала торган бер хөрмәтле диндер, мөхтәрәм кардәшләребез. Шуның өчен инде кеше үзенең иң әүвәл шушы исламга кергәч, үзенең күңелен пакларга, чистартырга тиештер. Чөнки Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә үзенең бер хәдисендә "Буньяддин галән надафати" дигән, ягъни бу дин бик пактыр. Фәтәнаддафу, паклыкка омтылыгыз. Ла ядхулул җанната илля надифун, ягъни пак булмаган, күңеле чиста булмаган кешеләр җәннәткә кирә алмас дип әйткән. Менә мөхтәрәм кардәшләребез, шулай итеп, һәрберебез инде менә шушы безнең инде иншаалла башына 12 көнне 1 Рамазан, менә шушы көнне инде гаиләләребез белән, туганнарыбыз белән, якыннарыбыз белән инде иншаалла Рамазанда булырбыз дип аңлыйбыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман кана маридан ау гала сафарин фаиддатун мин аямин ухр". Аллаһ Тәгалә әйтә, кем ширле булса, кем хаста булса, кем авыр хәлдә булса, кем картлык яшенә ирешкән булса, кыен хәлдә булса, ягъни аның мөмкинлеге бик начар булса, зәгыйф булса, бу кешеләргә ди Аллаһ Тәгалә әйтә, мин рөхсәт итәм уразаны тотмаска. Ләкин сәламәт кеше терелгәч, сәламәт булган кеше ширләсә терелгәч, һәм инде юлда булган кеше кайткач уразасын тотсыннар. Ләкин әгәр дә кеше картлык зәгыйфлегенә ирешкән булса, ул бик карт, авыр хәлдә булса, бу кешеләргә ди ураза мәҗбүр түгел. Ягъни мәсәлән, бу кеше карт кеше инде 30 көн дәврендә бер кешене, бер фәкыйрь мискинне ашатып, өстеннән бурычын төшерер ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, безгә юридуллаһу бикумул юсра. Аллаһ бит сезгә ди авырлык теләми. Ва ла юриду бикумул усра. Сезгә кыенлык теләми.
وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Бәлкім сіз де Аллахтан қорқырсыз. Һәм инде Аллахка итағат итерсез, гамәлләрегезне Аллахка ниятләрсез, Аллаһ ризалыгын алу өчен тырышырсыз һәм шөкер әйтерсез мин биргән шушы нигъмәтләргә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва идә сәәләка ибади анни фа инни қариб." Аллаһ Тәгалә ди, синнән я Расулым сорыйлар. Ни хәтле Аллаһ безгә бу вакытта якынсың? Без әгәр дә дугалар кылсак, ул безне ишетәме соң? Ничек итеп без аңа дуга кылыйк? Нинди итеп дугалар кылсак, ул безне кабул итә дигән сорауна Аллаһ Тәгалә әйтә: "Нәрсәди? Гани фа инни қариб." Алар хәтта уйлаганга караганда да мин аларга якын. Алар уйлаганга караганда да мин якын ди. Һәм инде ничек эшләди? "Уҗибу дәгъватад да'i идә дә'ани фальястаҗибу ли вәл ю'мину би лa'аллакум яршудун." Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ди, мин алардан бер нәрсә генә таләп итәм, ул да булса Аллаһка итагать, Аллаһка иман китерү, Аллаһ кушканнарын төгәллек белән үтәү, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу. Һәм инде һич шиксез мин аларга җавапны бирермен ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Менә мөхтәрәм җәмәгать, Коръәннең менә шушы аятларыннан нигезләнеп инде һәр баршаларыбызга да менә бу уразаларны, ураза ойларын Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтенә ирешү өстендә тырышып эшләүләр насип булсын. Инде һәр баршаларыбызга да мәгълүм булганча 13 апрель инде без Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһ насип итсә, исәнлек саулыкларыбыз имин булса, исән сау булсак, иншаллаһ, инде уразаларга керәбез. Иртәнге тарафтан кояш таң беленеп, таң сызыклары беленгәнче, сәхәрләр ашап, без инде менә бу уразага ният кылабыз. Инде уразага ничек итеп кирмәк кирәк? Мөхтәрәм җәмәгать, иң беренче кеше уразага ниятләргә тиеш шундый бер ният белән, ул ихлас күңел белән Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга тиеш. Ягъни мәсәлән, кеше менә әгәр дә ураза тотсам, бәлкем ябыгырмын дигән, ураза тотсам бәлкем ширим китәр дигән ниятләр булырга тиеш түгел. Аллаһның Расулы Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бу мәсьәләдә иннамал аъмалу бинният дигән. Ягъни мәсәлән, һәр бер эш, һәр бер гамәл нияттән тора. Ягъни кешедә шушы ниятенә карап, Аллаһ Тәгаләдән әҗр ала. Әгәр дә инде кеше мәсәлән, әгәр дә ураза вакытында Рамазан аенда бигрәк тә ябыгып булмасмы дигән бер ният белән уразага керсә, бу Рамазан бәрәкәтеннән мәхрүм була. Инде әгәр дә инде бу кеше тотып карыйм әле уразаны дип керсә, бу кешенең ихласлыгы зәгыйф була. Һәм Аллаһ Тәгаләгә безнең ачтыруларыбыз, безнең яфалануларыбыз, төн уртасында торып басуларыбыз кирәк тә түгел. Хакыйкатьтә ул безне сыный гамәл белән. Безне гамәл белән сыный. Шушы гамәлләребезне без нинди нияттә, нинди мурад максатта үтибез. Аллаһ Тәгалә өчен менә шушы ният гамәлләребез хисабына без Аллаһ Тәгаләнең кыямәт көннәрендә хөкемендә булабыз. Аллаһ Субханаһу Тәгалә үзенең кыямәт көне сүрәсендә әйткән: "Яума ясдурун насу аштатан лiyuraw a'malahum." Һәр бер кешене ул көндә гамәле белән китерәбез. Кешенең башка байлыгы булмый. Кешенең башка байлыгы булмый, мөхтәрәм җәмәгать, безне бары тик шушы язылган гамәлләр тарафында хөкем итәләр. Менә шуның өчен уразада кеше инде һич шиксез мин ашамыйча түзә алмыйм, мин ичмичә түзә алмыйм. Шушындый көннәрдә ничек итеп ашамый, ичмичә түзәсең, эштә йөрибез бит без дип әйтүләр булырга тиеш түгел, мөхтәрәм кардәшләребез. Хәзер инде Аллаһ Тәгалә кыямәт алдыннан безнең ризыкларыбызны шул хәтле күп кылды ки, үзегез күрәсез, безнең өстәлләребез иксез, шиксез ризыклардан сыгылып торалар. Һәм без шул хәтле күп ашарга өйрәндек ки, бу безнең тормышыбызның бер шартына әйләнде. Шуның өчен хәзер без өстәлләрдән аерылудан куркабыз. Әгәр дә хәзер менә шушында чәй ичмәсәк, әгәр дә шушында ашамасак, менә хәзер чәй ичәсе килгәндә тамаклар нәфесебезне канәгатьләндермәсәк, ничек инде бу көнне үткәрик дигән шундый куркулар барлыкка килә. Юк, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә әйткән: "Иттақуллаһ." Аллаһтан куркыгыз. Ризык юклыктан куркмагыз. Ризыкны Аллаһ Тәгалә әйткән: "Мин үзем бирәм. Сезне үзем ашатам, үзем ишертәм." Иттақуллаһ, миннән куркыгыз. Аллаһыгыздан куркыгыз, чөнки Аллаһ Тәгалә сезнең үстегездән хөкем итәчәк яңадан. Менә шуны аңлагыз, мөхтәрәм җәмәгать, ризыкларыбызны Аллаһ теләсә бирер, әгәр дә инде уларны теләсә бөтенләй дә алыр, чөнки ризыкның хуҗасы Раббымыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Аңларга кирәк менә шушыны. Әгәр әз генә булса да үзебезнең тәннәребезгә дә мәрхәмәтле булырга кирәк. Шушы тәннәребезне тәрбия кылуда Аллаһ ризалыкларын алырга кирәк. Чөнки без тәннәребезне бер көнне салып ташлап, аларны калдырып китәбез.
Шуның өчен Аллаһ Субханаһу ва Тааля моны безнең үсләребезгә әманәт итеп куйган. Аллаһ Тааля Тин сүрәсендә «Варадатнаху асфала сафилин» дип хәбәр биргән. Бер көнне мискин хәлгә каласыз. Шушы мискин хәлдә нишләрсез дигән. Менә мөхтәрәм җәмәгать, инде менә шушы Рамазан аенда да ризык хакына түгел, ябыгу хакына түгел, ниндидер башка мәсьәләләр аркасында түгел, тотып карыйм әле дип әйтүдән түгел, мен хакыйкатта Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу. Бөек һәм кудрәтле, җир белән күкне тотучы, җир белән күкне бөтен галәмләр белән идарә итүченең ризалыгын алу. Менә шушы бөтен Рамазанның хакыйкаты шуңардан гыйбарәт. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез миннән сорар булсагыз, мин сезгә җавап бирәмен. Ләкин сездән шарт иман әһле булу. Аллаһ Тәгаләнең әйткәннәренә, буйрыкларына буйсыну. Менә шушының нәтиҗәсендә мин сезләрне дигән хәерле хөкемемә ирештермен дигән. Шуның өчен инде менә Бәйнә сүрәсендә дә Аллаһ Тәгалә менә шушындый изге яхшы күңелле кешеләрне турында әйткән: «Иннәлләзина аману ва амилус салихати улаика хум хайрул бария. Җазаؤhum инда раббихим җаннат». Ягъни мәсәлән Аллаһ Тәгалә әйткән: иман әһелләреннән булган, ягъни итагать белән, ихлас күңеле белән Аллаһка буйсынган, изге гамәлләр белән гомерен үткәргән, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алуда тырышкан кешеләрдән мин риза булдым. Чөнки алар минем бурычым, мин кушканнарны үтәделәр, миннән курыктылар һәм минем хакыма дөньяларын алып бардылар. Һәм мин аларны бүләкләрмен. Җазаؤhum инда раббихим җаннат. Ягъни минем аларга бүләгем җәннәт булыр. Мәңге кала торган рәхәт урыннар булыр дип әйткән. Инде мөхтәрәм җәмәгать, һәр берсебезнең тормышлары менә шуннан гыйбарәт. Без Аллаһ Тәгаләгә итагать итәбезме, итмибезме, бер көнне без бу дөньяны ташлыйбыз. Бөтенебез дә бу дөньядан чыгып китәбез. Бу дөнья вакытлыча иң түбән урында урнаштырган җир дигән урында урнашкан. Һәм инде бу дөнья иң кыскасы. Һәм инде безне Аллаһ Тәгалә шушы кыска дөньяда күп ялгышлар кылмас өчен, бу кешеләр тамамда азып, харап булмасыннар өчен аны гомерләребезне дә бик кыска биргән. Инде менә шушы кыска гомерләребездә чынлап да дөньяда Аллаһ Тәгаләнең ризалыкларын алып, ул кушканнарны үтәп, аның ризалыгына аның ризалыгына ирешеп, һәм инде Аллаһ Тәгаләнең иң хөрмәтле куллары булып үтәргә насыйп әйләсен. Инде мөхтәрәм җәмәгать, 12 апрель көнне кичтән ястү намазыннан соң беренче таравихлар укыла башлый. 13 көнне без Рамазан уразасына керәбез. Инде менә мөфтият тарафыннан билгеләнгән безнең инде фитр садакалары, фидия садакалары мәгълүм булды. Инде быелгы нисап закат түләү буенча 310 мең сум, әгәр дә кешенең бер ел дәвамында шушы хәтле акчасы булса, яки дә инде ул арткан булса, шушының 40тан берен закатка түләү. Аннары соң инде нисап фитр садакасы буенча нисап 36 мең сумнан килтерелде. Инде фәкир ва мискин халәттә булган закат түли алмаган халыклар өчен арпа хөкеменнән 100 сум фитр садакасы булды. Инде байлар өчен 700 сум фитр садакасы булды. Аларныкы инде йөземнән хисапланыла. Инде менә фидия садакасы кемдә инде картлык сәбәпле, зәгыйфлек сәбәпле, шир сәбәпле әгәр дә инде уразасын тота алмаса, ул кешегә һәр көнне бер кешене ашату өчен 200 сумнан фидия садакасы билгеләнде. Инде мөхтәрәм җәмәгать, сезләргә иң изге теләктә калам. Аллаһ Тәгалә һәр баршаларыбызга мүбәрәк җомга көннәре насыйп әйләсен. Ил көннәребезгә тынычлык, иминлек белән, бер-беребез белән бик тату дус булып, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәргә насыйп булсын. Аллаһ Тәгаләнең дөньясы һәр яш чыккан көн иң хөрмәтле көн җомга көнедер, иң хөрмәтле ай Рамазан айыдыр. Инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы көннәрне хөрмәт кылып, шушы айларны хөрмәт кылып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алып бәзшаларбыз. Сөйініш һәм шатлык бүләк итеп, яз кояшы нур шәшә, күңелләрдә шатлык булсын, елмайып, көлеп яшик. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда сезнең хатлардан килгән бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң матур котлаулар бүген дә үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә юлланыр. Инде иң беренче тәбрикләү хаты үзенең 80 яшен билгеләп үтүче Фәния апа Шәмсетдинова юлланыр. Хөрмәтле Фәния апа, сезне экраннар янына якынрак дәшәбез.
Әни бит ул үй җылысы, әни дөнья терәге, әни янәшәдә булганда тыныч була бала йөрәге. Язның иң матур аенда гөрләвекләр акканда безгә иң кадерле яраткан кешебез, әниебез Шәмсетдинова Фәния Мөхәммәтҗан кызының 1 апрельдә туган көне, 80 яшьлек юбилее. Тормыш юлы һәр кешенең дә катлаулы диләр. Әйе, безнең әнигә дә яшьтән үк сыер савып, эшкә өйрәнеп үсәргә туры килә. Аннан инде ул кияүгә чыга, азнакайга килеп, сатучы һөнәрен үзләштерә. Матур тормыш юлы үтә. Тормыш юлы гына түгел, без балаларына да менә дигән әни булды ул. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше үзе ясый. Әйе, әни, син дә үз бәхетеңне үзең тудырдың. Әти белән 60 ел бергә матур, тату тормыш иттегез. Безгә дә сезнең тормышыгыз үрнәк булып тора. Кадерле кешебез, газиз әниебез, йөрәк түреннән чыккан ихлас, тәбрикләү сүзләрен кушып, бүген сине 80 яшьлек бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Сиңа ак бәхетләр, нык сәламәтлек, кояштай озын гомер телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел син, олы йөрәкле. Тормышыбызга алга таба да ямь өстәп, авырмыйча, озын-озак гомер итүеңне телибез. Туган көннәр елда кабатлана, ләкин кабатланмый үткәне, бәхет, шатлык, сәламәтлек белән килеп торсын алда көткәне. Юбилеең белән котлап сине, сәламәт бул дибез һәр вакыт. Кызларың, кияүләрең, оныкларың, оныкчыкларың бүген сине котлый. Менә шушындый ихлас тәбрикләү сүзләрендә без дә чын күңелдән кушылып, Фәния апа, сезне 80 яшегез белән котлыйбыз. Бәйрәмегез мүбәрәк булсын. Якыннарыгыз янәшәсендә алга табада кадер, ихтирам тоеп, саулык, сәламәтлек белән гомер кичерегез. Иң матур теләкләр барысы да чынга ашсын. Юбилеегыз белән. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә, йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганышы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганышы. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач,
Яшәргә иде туйганышым. Якты дөньялардан кем туйган. Яшәт Ходай йөзләр тулганышым. Якты дөньяларга бер тугач. Яшәргә иде туйганышым. Якты дөньялардан кем туйган. Яшәт Ходай йөзләр тулганышым. Якты дөньялардан кем туйган. Яшәт Ходай йөзләр тулганышым. Алдагы матур котлау хаты Резидә Әхсән кызы Ибатовага юлланыр. Хәерле иртә дип башлыймын, һәрбер көнем шулай башлана. Көне буе эшем уңай булса, күңелләрем шуңа шатлана. 1966 елның матур кояшлы 1 апрель көнендә бер кыз бала дөньяга аваз сала. Бу Рүзилә белән Әхсәннең мәхәббәт җимешләре, беренче балалары була. Аңа мәрхүм биянам Миннур Резидә дип исем куштыра. Резидә бәләкәй чактан ук бик сабыр, тырыш, тыңлаучан бала булып үсте. Мәктәптә укыганда да бик тырыш, яхшы билгеләргә генә укыды. 10 классны тәмамлагач Түбән Камага техникумга укырга китте. Аны тәмамлап 7 ел балалар бакчасында тәрбияче булып эшләде. Үзенең ял вакытларында яшьлек ансамбленә биюгә йөрде, кыш көннәрендә чаңгыда шуды, Казанга ярышларга барып алдынгы урыннарны да яулап кайттылар. 1966 елның шулай ук 1 мартында Митрәйдә яшәүче Наил белән Клараның да малайлары дөньяга килә. Аңа Данил дип исем кушалар. Ул да 10 класс белем алып, 2 ел армия сафларында хезмәт итеп, кире туган якларына әйләнеп кайткач, крановщик һөнәрен алып эшли дә башлый. Резидәгә дә, Данилга да 25 яшь тулган җәйне алар бер-берсе белән танышып, очрашып, гөрләтеп, туй ясап, өйләнешеп тә куялар. 1 елдан кызлары Айгөл дөньяга туа, 2 елдан уллары Айнур дөньяга аваз сала. Алар икесе дә шул балаларга куанып, намус белән хезмәт итеп, балаларына югары белем биреп, һөнәрле итеп, аларны олы тормыш юлына да чыгардылар. Хәзер инде 2 оныклары үсеп килә. Ата-ана өчен оныклар сөюдән дә олы бәхет юктыр ул бу дөньяда. Данилның кулыннан бар эштә килә. Алар үз йортларында үз көннәрен үзләре күреп, эшләп, матур тормыш итәләр. Резидәгә 1 апрельдә 55 яшь тулды. Ул бүгенге көндә 2 эштә эшләп, ял вакытларында кич клубта халкыбызга рухи азык өләшеп, җырлап билеп йөри. Авылыбызның нурлы Ихлас мәчетендә дини дәресләргә йөрергә дә вакыт таба. Туганнары белән аралашып, бергә эшләп, бер-берсенә ярдәмләшеп, тату матур итеп гомер кичерәләр алар бүгенге көндә. Ул биянасын да тәрбияләп, соңгы юлга озаттылар. Хәзер инде авырлыклар да, йокысыз төннәр дә, кыен чаклар да барысы да артта калды. Хәзер исән сау эшләп, лаеклы ялларга чыгып эшләгән эшләренең куанычын, балаларының бәхетен, оныкларының шатлыгын күреп, балаларга кадерле әти-әни булып, оныкларга хөрмәтле әби, бабай булып, бер-берегезгә кирәк-терәк булып, мәрхәмәтле, мәхәббәтле булып, тигезлек белән хәерле, бәрәкәтле, бәхетле гомер итүегезне телибез. Әнисе, туганнары, кызлары, кияүләре, малайлары, киленнәре, кода-кодагыйлары, оныклары Камилә, Илкам диелде. Көзен киткән сандугачлар, язлар җиткәч тә килә. Бер-береңә кирәк булып, тату яшәүләргә ни җитә. Гомер бит ул бер генә, кадерен белергә кирәк. Бер-берегезне хөрмәт итеп яшәгез. Бездән теләк. Кешеләрне сынар өчен Аллам 4 ел фасылын биргән, яши белгән кешене генә бәхетле картлыкка җиткән, бәхетле картлык телибез сезгә. Иң матур теләкләр барысы да чынга ашсын, сөенеп, куанып, парлы матур тормышларда, мәхәббәттә яшәгез дип, хөрмәтле Резидә апа, без дә сезне тәбрик итәбез. Матур җырга төреп, юлланган котлау хаты күңелегезгә дәрт, дәрман өстәсен.
Шундай сүзләр кирәк, сөеп юаттырдай, сүнген күңелләрне назлап уяттырдай. Канат қойып иңгән, бирешмәскә ширгә, шундай җылы сүзләр ишетәсе килә. Шундай сүзләр кирәк, тәме бетми торган, шундай сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундай сүзләр әйтеләсең сирәк? Җылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Шундай сүзләр кирәк, тәме бетми торган, шундай сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундай сүзләр әйтеләсең сирәк? Җылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Экраннар янына Илтезер абый Низамовны чакырабыз. Ул да нәкъ шушы язларда үзенең гомер бәйрәмен, туган көнен каршылый. Матур итеп, елмаеп яшәле син, таңнар сиңа сөенеш китерсен, якыннар, дуслар, гаиләң янәшәсендә гел куанып гомер кичерсин. Азнакайда яшәүче тормыш иптәшем әтиебез Низамов Илтезер Мөҗәһит улының 2 апрельдә туган көне. Сине гомер бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйбыз. Кеше хәленә керә белә торган, ярдәмчел, игелекле булуың белән чын-чынлап без горурланабыз. Гаиләбездә зур таяныч, балаларыңа үрнәк тырыш әти, туганнарыңа дус ишкә яхшы иптәш, минем өчен яраткан ир, тормыш дөньясында авырлыкларга бирешмичә колач салып йөзүче чын
Ираци. Гел шулай олы йөрәкле, мәрхәмәтле булып кал. Тирә-юндәгеләрне изге эшләрең белән сөендереп, якыннарыңның җан җылысын тоеп яшәргә, тагын бик күп юбилейларны бергәләп куанып каршыларга язсын. Кышлар сиңа рухи ныклык, язлар наз, җәйләр көзләр муллык кына алып килсен. Юбилеяң белән тәбриклибез. Тормыш күгең булсын, гел аяз. Сәламәтлек куанычлар гына алып килсен сиңа яз. Күңлеңнән якты кояш назы, бәхет нуры һич тә китмәсен. Шат елмаеп каршы ал син гомереңнең һәрбер иртәсен. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар матур итеп бергә яшәргә. Рәхмәт сиңа, олы юбилеяң белән котлап, сәламәтлекнең ныгын, тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы, бәхет, шатлыкларның олысын, теләкләрнең иң изгесен телибез. Тормыш иптәшең, улларың, киленнәрең, оныкларың бигелде котлау хатында. Хөрмәтле Илтизар абый, бәйрәмнәрегез котлы булсын. Гаиләгезнең алга табада алтын баганасы булып, саулык, сәламәтлек белән күңел тынычлыгында яшәгез. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Ходайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син минем барлыгымны белгәнсең син, бәхетемә җиргә килгәнсең син, таңнарымны каршы алучы кояшым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Мин синең өчен генә туганмын. Мин очрашуыма ышанганмын. Мин Сине һәр чак көтеп алучы тавышым. икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә гомерлеккә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Туган көннәрегез, матур бәйрәмнәрегез котлы мүбәрәк булсын. Йөзегездән шат елмаю бер вакытта да
китмәсен дигән теләктә калабыз. Бәйрәмнәрегез котлы булсын. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаево в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.